Сәлам, кызлар, малайлар. Бүген мин сезгә кошлар турында әкият сөйләшәкмен. Нинди кошлар дисезме? Хәзер аларның тавышларын тыңлагач, барысын да белерсез. Әйдәгез, тыңлыйбыз. Бу кошны барыгыз да белә. Шулай бит, дуслар, кара карганы яз кошы диләр. Һәм алар иң файдалы кошларның берсе. Хәзер икенче кошны тыңлыйк, әйдәгез. Бу кошны кем таный? Урманга килсәгез, бу кошның тавышын ишетә алачаксыз. Ку-ку, ку-ку дишә бу кош урманда яши. Аны күке, кәкүк дип йөртәләр. Әмма әкияттәге өченче кошны барыгыз да белмисездер әле. Аны мин дә күргәнем юк. Авылга кайткач, тәвәнием белән болында йөргәндә тавышын ишеттем. Бу кошлар бик югарыда очалар. Һәм бу кошның исеме Тургай. Иң кызыгы, тургайлар очканда гына сайрыйлар икән. Әйдәгез, Тургайның тавышын да тыңлыйбыз. Димәк, бүгенге әкиятебез кара карга, күке, Тургай турында булачак. Уңайлы итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Көннәрдән бер көнне кара карга күке белән очраша. Алар һәр вакыттагыча хәлләрен сорашалар. Аннан соң күке карга белән саубулашып китеп тә барган. Очып барып, ул бер агачның ботагына куна да бик матур итеп ку-ку, ку-ку дип кычкыра башлый. Карга моңа карап бик көнләшеп куя. Әллә мин күке шикелле үз исемемне әйтеп бетерә алмыйм әллә? Минем тавышымда кир, үземдә бик матур дигән ул. Шуннан соң карга, карга, карга дип кычкырып йөри башлаган. Бер вакыт карга азык эзләп йөргәндә бер тургайны күреп ала. Ул аны эләктерә дә авызына каба. Тургай каргага әйтә: "Агай, мине җибәрмәссең инде. Мин барыбер үләрмен инде. Ләкин синең исемеңне беләсем килә" дигән ул. "Син миңа үз исемеңне әйт инде" дигән ул. Моңа карга тымшыгын кысып кына булай дигән. Кыр. Тургай моңа булай дигән: "Минем колакларым бик бәләкәй шул. Шуңа кычкырыбрак әйт әле" дигән ул. Шуннан соң карга авызын зур иттереп ачып, "Карга, карга" дип кычкырган. Карга тымшыгын ачуы булган. Тургай аның тымшыгыннан чыгып, очып та киткән. Карга Тургайны тотып караган, ләкин яңадан тота алмаган. Шулай торып Тургай үлемнән котылып калган. Менә карга үз исемен әйтүенә үкенгән. Шуңа ул хәзер үз исемен бер вакытта тулысынча әйтми икән. Кыр дип кенә кычкыра ди. Бүгенгә шулар, дусларым. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Сау булыгыз.